Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Төшерәме бу? Төшерә бугай. Булды бу. Уңышлар сиңа. Так. Хөрмәтле тамашачылар, сезне Шаян ТВ авиакомпаниясенең иң яхшы очкычларының берсе Яшьләр тукталышы очкычында күрергә бик шат. Сүз уңаеннан сезне Россия гражданнар авиациясе көне белән чын күңелдән тәбриклим. Очыш вакытында кәнәфи, ягъни кресло Зөлфия, нинди очыш, безнең чыгарылыш. Нинди пассажирлар? Бездә тамашачылар, уян, дөнья бу. Алып баручы син, алып баручы. Мин алып баручы, ләкин мин бүген стюардесса буласым килә. Ә, шушы мөмкинлек белән кулланып, шушы бәйрәм көне шушы мөмкинлек белән кулланасың килде, шулай бит? Әйе, шулайрак. Ярый алайса. Россия гражданнар авиациясе көне белән тәбриклибез һәм үзебезнең тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Киттек! Ислам, мин бүген стюардесса. Миңа калса, сиңа да берәр образ әзерләргә кирәк. Минем образым әзер, борчылма. Әйдә, күрсәт алайса. Менә бит, ичмасам. Әйе шул Ислам авиация көне турында искә алганда, синең армиядә хезмәт иткәнеңне дә онытмаска кирәк. Әйдә, искә төшереп алыйк. Әйдә, шуның турында сөйләшик алайса. Ислам, әйт әле, менә бер ел буе инде армия сафларында булдың. Ничек бу килеп чыкты ул гомумән? Иң авыры нәрсә булды? Беләсең, ул бер дә көтмәгәндә килеп чыкты. Ул теге әзерләнеп, теге китәргә дип йөрмәдем мин. Теге бик тиз булып чыкты ул. Һәм беләсең, күп кешеләр үзләренең армия белән армиядә хезмәт итү белән горурланмыйлар. Мин, мәсәлән, горурланам армиядә хезмәт иткәнем белән. Ни өчен дип сорасаң, чөнки мин шундый теге, русча әйткәндә, әйбәт бригадада хезмәт иттем. Беләсең, мин хәтта парашют белән дә сикердем. Парашют белән? Әйе, бер дә генә тапкыр түгел, җиде тапкыр сикердем парашют белән. Охо. Менә чыннан да бу әйбер белән горурланып була. Мин шулай дип уйлыйм. Мин армиядә булган вакытта берәр үзгәрешләр, яңалыклар, берәр трендлар булдымы? Әйе, трендларга килгәндә, мин Инстаграм битлекләренең популярлашуын әйтеп китәр идем. Мәсәлән? Мәсәлән, менә чын татарча бер битлек бар, ул татар әкиятләре дип атала. Менә куеп кара әле шуны. Менә басабыз. Әзрәк көтергә генә кирәк. Шүрәле, кәҗә, сарык. Сарык. Кәҗә. Син кәҗә. Бәлки, битлек карап утырганчы, чын әкияткә барып кайтырбыз? Әйдә, Талия безгә аннан сюжет әзерләде бит. Әйдә. Әкият татар дәүләт курчак театрында Әкият Лаб беренче курчак театр лабораториясе үткәрелде. Оештыручылар аның иҗади башлангычлар өчен файдалы булуын һәм труппага тренинг максатыннан үткәрелүен билгеләп үтте. Санкт-Петербургның Зур курчак театры Бош колледжы Руслан Кудашев исемендәге курчак театры факультеты, яшь режиссерлар һәм рәссамнар Владимир Маяковский, Аркадий Гайдар һәм Муса Җәлил әсәрләре буенча эскизлар тәкъдим итте. Ягъни өч спектакль, ике рус һәм бер татар эскизы. Безнең материал Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләре. Ул бик авыр материал. Чөнки Муса Җәлил ул мәхәббәт турында гына язмаган. Аның бик күп мәхәббәт дигән сүзе булса да, шигырьләрендә ул мәхәббәт төрле мәхәббәт. Илгә, сулаган һавасына, әнисенә, кызына, яраткан кешесенә. Шуңа бу лаборатория, бу материал белән бик күп уйланырга һәм, әлбәттә, артист буларак, икенче шундый драма артисты киемен киеп, үзеңә күтәреп, эшләп чыгарга этәргеч булды. Чыннан да, монда курчак театры яңа сулыш алды. Әлегә кадәр очрамаган приемнар, төрле эксперименталь постановкалар. Я использую корейский язык, и они используют татарский язык. Это вообще разный язык, и когда они что-то говорят, я ничего не понимаю, но знаете, что не могу говорить, я совершенно не понимаю. Потому что у нас есть эмоции, движения, жесты или очень, очень элементарные человеческие истории, да? И поэтому мы это, ну, можем догадать и можем читать, да? И да, прочувствовать, сочувствовать, это все возможно. Поэтому на самом деле мы друг друга все понимаем, кажется. И когда мы, ну, с этим эскизом, да, с этим Муса Джалилем, да, когда мы занимаемся, мы очень стараемся найти наш язык. Димәк, театр ул чиксез бер дөнья. Ә инде бу дөньяда яшәүчеләргә тел аерылмасы гына барьер түгел. Кадерле пассажирлар, куркынычсызлык каешларын эләктерүегез сорала. Ә битлекләр сезнең кая соң ул битлекләр? Ә битлекләр кәнәфи өстендәге махсус киштәдә. Ә син каян шундый матур стюардесса киемен алдың? Бу минем үземнең киемем. Син стюард? Мин стюардесса, әйе. Минем исемем Наилә. Танышуыма бик шатмын. Мин бүген э, гражданнар авиациясе көне уңаеннан үземнең дә стюардесса булып карыйсым килгән. Бәлки син миңа үз һөнәреңнең серләрен ачарсың? Әлбәттә, бик теләп. Ярый, менә син инде шулай матур киенеп э, килгәнсең безгә. Көн саен шулай йөрисезме гомумән? Һәрбер рейска ие э, әзерләнәбез, э, макияж ясыйбыз бик неброский булган, русчалап әйткәндә. Прическаны лаклар белән яхшылап ясыйбыз, чтобы бик аккуратный булсын. Белгәнемчә инде стюардессалар һәрвакытта һавада, үзеңнең эш графигың турында да сөйләп кит инде. Эш графигы җирдә эшләгән кешеләрне җирдәге профессияләрдән күпкә аерыла. Ул безнең рейсларга карата ясалган график дип әйтер идем. Һәрбер атнага примерно өч көн саен безгә өч көн алдан инде конкретно беленгән рейслар килә, без шулар белән очабыз. Выходнойлар барысы да, ял көннәребез безнең бөтенесе дә инде махсус кешеләр белән саналынган. Шуңа күрә безнең ялларыбыз да, эшләребез дә, э, эш көннәребез дә инде э, сәламәтлеккә, безнең состояниега ниндидер зыян килмәслек иттереп ясалган. Стюардесса булыр өчен нинди юл узарга кирәк һәм үзеңне әлеге сферага ничек килеп эләктең? Минем бернинди хыялым да булмады. Ул профессия белән ничектер э, элек андый интересоваться да иткән булмады. И вот именно хәзерге моментта мин үз профессиямне чын күңелемнән яратам. Чын күңеленнән э, минем өчен бик кадерле э, эш дип әйтер идем. Э, шул именно мәхәббәтне, уважениене, хөрмәтне безгә Аэрофлотның мәктәбе укытучылары уяндырды дип әйтә алам. Ә менә инде мәктәпкә килгәндә, ул гади мәктәп кебек парталар артында утырмыйсыңдыр бит инде анда. Шулай, ул төрле фән бар. Син, әлбәттә, башта теорияне үтәсең, парталар артында, шулай ак рубашкалардан, формадан үзенчә инде килеп, үз вакытында укытучылар белән партада, парта артында үткәрәсең. Әйе, нәкъ шулай. Өч ай ярым үтәргә кирәк укуны. Әлбәттә, практик, теория арасында практика бар. Ул инде төрле безопасностька кагылышлы төрле эшләр дип әйтер идем инде. Димәк, нинди э, чрезвычайный ситуация килеп чыга ала бортта, шуңа инде әзерсез. Әзерлек бара да. Иң популяр э, гадәттән тыш хәлгә килсәк, ул инде турбулентность зонасына эләгү. Менә мин, мәсәлән, шуннан куркам ди. Һәм Наилә миңа хәзер үзенең профессиональ киңәшләрен бирәчәк. Менә ничек э, эш итәргә мондый очракта? Менә мин, мәсәлән, пассажир шундый бик каты куркам, турбулентностька эләктек ди. Мин паника. Ә, әлбәттә, самолетта андый вакыт безнең иң популяр дип әйтер идем. Һәрбер рейс саен булырга мөмкин андый хәл. Ә, минем зур киңәшем дип әйтер идем. Ә, без инде алдан ук безнең озвучка була бөтен салонга, чтобы сез үзегезнең ремень бикләп куйдыгыз. Без инде аны контролируем. Әгәр дә кеше менә паникага бирелә икән, әлбәттә, без алар белән ягымлы итеп аңлатабыз, ул зонадан куркырга кирәкми. Самолет белән бер нәрсә дә андый вакытта булмый. Ул җил потоклары аркасында килеп чыккан әйбер генә. Без ул зонадан шулай ук ничек очып килеп кердек, шулай ук очып чыгып китәбез. Шуңа күрә инде безнең махсус андый вакытта киңәшләр безнең пассажирларга инде ул китап укып тырышырга, китап укып кереп китәргә, үзеңнең ниндидер хыялларыңа бирелеп китәргә, положительный эмоцияләр алыр өчен ниндидер уйлар уйларга кирәк. Чөнки курку хисе шундый әйбер, кеше үзен эмоциональ Тотып бетермәскә, может, инде. Без, әлбәттә, андый хәлне булдырмаска тырышабыз. Кешеләр белән общаемся, беркайчан да үзебезне ярдәмнән калдырмыйбыз. Шуңа күрә һәрвакытта андый очрак була калса, минем коллегаларым, мин үзем һәрвакытта андый пассажирлар янында басып торырга, сөйләшергә һәрвакытта әзер. Ярый, рәхмәт, аңладым. Хәзер инде паниксыз эш әйтермен мондый очракта. Мондый профессионаллар булган вакытта һәрбер очыш уңайлы узачак. Ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Димәк, дуслар, стюардесса һөнәре белән таныштык. Ә инде бала чактан авиация өлкәсендә үзеңә шөгыль табу мөмкин микән? Моның турында хәбәрчебез Талия күбрәк сөйләр. Һәркемгә мәгълүм факт, кеше шәхес буларак инде кечкенә вакытта ук формалаша. Шуңа күрә күп кенә галимнәр яхшы белгечләрне кечкенә вакыттан ук әзерләргә тәкъдим итә. Менә без дә бүген очучыларны мәктәп яшеннән үк әзерли торган 35 нче лицейда кунакта. Биредә аэрокосмик үзәк эшләп килә. Мондый белем бирү проектлары укучыларга кечкенәдән үк фән өлкәсендә зур уңышларга ирешергә ярдәм итә. Әлбәттә, без моннан тикшерүсез китә алмыйбыз. Шуңа күрә мин дә әлеге тренажерда очып карарга булдым. Һәм бу үз нәтиҗәләрен бирә. Аэрокосмик үзәктә тәрбияләнүчеләрнең күбесе мәктәп тәмамлап, укуларын аэрокосмос өлкәдә дәвам итә. Иң кече балалар безнең авиамоделирование түгәрәгенә йөри. Алар инде үз куллары белән модельләр, төрле самолет, планер модельләре ясап, аларны очыртырга өйрәнәләр. Әз генә үскәнрәк балалар, менә бүгенге күрдегез, алтынчы класс балалары, без инде планер тренажерында очарга өйрәтәбез. Тагы үскәнрәк балалар самолет тренажерында, вертолет тренажерында очарга өйрәнәләр дә, соңыннан Без аларны Татарстанның үзәк аэроклубына тапшырып, алар инде анда чынлай очарга өйрәнәләр. Җәй буе аэродромда яшәп, очарга өйрәнәләр. Ага. Ладно, и подниматься. Вот эти. Аллага тапшырдык. Ой, инде куркыныч әле әйләнә дә башлады. Бу аттракционнарда Ничек ныграк кыссагыз, шулай яхшырак була. Үземә табаймы? Ага. Опа. Кыссагыз, и менә монда без аны эләктерәбез. Укучылар космос өлкәсен өйрәнүгә аеруча бер дәрт, кызыксыну белән карыйлар. Димәк, монда яхшы белгечләр әзерлиләр. Мин хәзер космоска очырга әзермен. Кызлар, стюардесса, пилот булырга тырышалар. Менә мин сезнең өчен менә дигән киңәшләр әзерләдем. Очыш уңышлы узсын өчен өч төрле лайфхак. Димәк, беренчесе. Очкыч кәнәфиендә, ягъни креслода йоклау уңайсыз. Шуның өчен үзегез белән менә мондый мендәрләр әзерләгез. Аны кабарту бик җиңел һәм тиз. Уңышлар сезгә! Ә без инде икенче лайфхакка күчәбез. Очып киткәндә яисә җиргә төшкәндә э, колаклар тына, бу уңайсызлыклар тудыра. Бу очрак килеп чыкмасын өчен үзегез белән бергә кәнфит яисә сагыз алырга киңәш итәм. Ләкин күп ашамагыз, дуслар. Өченче лайфхак. Очкан вакытта фильмнар карау бик популяр шөгыль. Белгечләр комедия жанрын киңәш итә. Ни өчен дигәндә, э, очкан вакытта организм стресс кичерә, ә комедия жанры синең кәефеңне күтәрә. Ләкин безнең сюжетларыбыз да бер дә ким түгел. Кәефебезне күтәрә торган видеоязмага күчик. Ой, Ильяс, нәрсә бу кемнең аяк эзләре, кул эзләре монда? Ярар, беләм, беләм. Бу бит яңа спектакльнең бер өлеше, бер инсталляциясе. Ә нәрсә ул анда эшли һәм нәрсә көтә безне премьерада? Беренчедән, спецэффектларны күреп була, чөнки монда матур костюмнар, матур гримнар, балалар өчен ясалган күп әйберләр бар, формалар бик матур бу спектакльдә. Әле бу миңа грим хәзер ясыйлар, әле грим әзер түгел. Спектакльгә кеше килгән кеше күрәчәк. Минемчә, бу бөтенләй башка юнәлеш. Кеше үзенә һәрбер э, төрле э, төрле яктан күрер инде бу спектакльне. Э, тамашачы өчен әйтә алмыйм, ләкин тамашачы үзенә ниндидер булса нәтиҗә чыгарыр. Сез бу премьерада ике төрле әкият күрәчәксез. Һәм алар икесе ике төрле, әмма дә ләкин икесендә дә искиткеч музыка, икесендә дә искиткеч мәгънә, пластика һәм инде режиссер алымнары, яңа төрле режиссер алымнары күрәсез. Это будет очень насыщенный спектакль, насыщенный во всех планах, и в техническом, и в визуальном, и в эмоциональном. Очень такой для актеров очень затратный получился спектакль. Это две сказки, которые мы объединили в один спектакль. Это сказка «Слепой падишах» и сказка «Влюбленное облако» Назыма Хикмет. Актерлар режиссер ягыннан премьерада нәрсә көтәргә икәнен аңладык. Ә тамашачылар нәрсә көтә икән? Тылсымлы тарих, могҗиза көтәбез, уңай эмоцияләр, әлбәттә. Без инде бик рәхәтләнеп килдек. Яхшы, матур, эчтәлекле спектакль карарга. Ну, мне кажется, будет очень хороший спектакль. Все-таки приглашенный издалека приехал, что-то новенькое для Татарстана в целом. Посмотрим. Мне кажется, будет супер. Яңа хисләр, яңа эмоцияләр, яңалык көтәбез. Һәм мәгънәле балалар өчен материал. Алар якынлашалар. Алар сарай капкаларын үттеләр. Алар сарай баскычлары буйлап чабалар. Ә-ә, тулысынча күрәсегез килсә, Кариев театрына килегез, премьера дәвам итә. Очкыч күтәрелә. Өч, ике, бер. Әзер торыгыз. Ярар, все, булды, булды, Ислам. Китәргә иде еракларга, әйме? Очкычка утырыпмы? Әйе, мин шундый сәяхәт итәргә яратам. Ә син яратасыңмы? Мин дә бик яратам. Ләкин мин генә түгел, ә безнең хәбәрчеләребез дә бик ярата. Син Чулпан белән Гөлназ турындамы? Әйе, әйе, алар хәзерге вакытта сәяхәттә бит. Әйдә, үзләренә шалтыратып алыйк әле. Әйдә, Синдәме әйдә, телефон? әйе, миндә, әйдә. Шалтыратыйк, ә. Бас кнопкасын. Так. Сәлам, сәлам, Ислам. Сәлам, кызлар. Ничек сезнең хәлләрегез, кайларда сез? Сөйләп китегез әле безгә. Сәлам, яшьләр! Сезгә Европадан, Чехиядән, Прага шәһәреннән кайнар-кайнар сәламнәр! Хәзер минем янымда урнашкан бу сәгать күпләргә таныштыр дип уйлыйм, чөнки алар үзләренең матурлыклары буенча һәм яше буенча да дөньяда өченче урында торалар. Ә менә транспортка килгәндә, барысы да бездәге шикелле, автобус, трамвай, метро. Ләкин алар монда тәүлегенә 24 сәгать буена эшлиләр. Карл күпере. күперендәге төп фигура Изге Ян Непомуцкийга багышлана. Аны 1683 елда Ян Броков ясый. Әлеге скульптураның тылсымлы көче дә бар. Ә инде барлык хыялларын да чынга ашсын өчен менә шушы кешене көтеп карарга кирәк. Чынга ашарга тиеш. Шимпан, шимпан, хәлләр ничек? Зөлфия, бортта иң мөһим кеше ул? Пассажир. Әйбәтләп уйла. Без аның турында бүген сөйләштек. А, алайса, стюардесса. Пилот, Зөлфия, пилот. Ну, син мине бутадың. Пилот бит ул һава транспортында гына булмый. Тагын кайда? Җирдә генә димә. Әйе, җирдә. Я Раббы. Менә әгәр дә миңа ышанмыйсың икән, мин сиңа киләсе сюжетта барысын да исбатлыйм. Исбатла. Әйдә, әйдә Бар, исбатла. Карагыз инде боларга, футбол уйнап йөриләр. Җәй дип белгәннәрме шунда? Берәүләре бөтенләй велосипедта ярыша. Кая эләктек соң без? Суык җитмәсә шундый. Аңламыйм. Кышкы Арена Ленд нәрсә икәнен хәзер сөйләп бирәм. Монда спорт белән музыка идарә итә. Ә күңел ачу зоналарын олыларга да, нәниләргә дә табырга була. Исәнмесез? Ни хәлләрегез бар? Исәнмесез, исәнмесез. Минем исемем Зөлфия, сезнеке ничек? Ага, аңлашылды. Ничек сезгә бу елгы Арена Ленд? Хоккей, итекле футбол, мотоциклларда төрле трюклар ясау. Ә инде спортны карап кына утырасыгыз килми икән, биатлон һәм чаңгы ярышларына рәхим итегез. Ничек эләктегез соң бүгенге ярышка? Объявление күрдем э, интернеттан, что менә шундый ярыш була икән Казанда дип. Хыялым мин алдан гыйне мәктәптә укыганда, поэтому мин думал аны чынга ашырырга, вот и килдем монда. Чынга ашамы соң? Скоро. Әнсә сез сикереп торасыз. Мин тренируюсь, җылынам. Мин дә җылыным әле сезнең белән. Ничек итеп җылынабыз? Сикереп, куллар белән. Менә ардым мин. Рәхмәт. Мин түгел менә бу минем иптәш. Я, я поеду, я поеду. Да. Не страшно, курыкмыйсызмы? Нет, мне ничего не страшно. Я без что это, я везде Она где каталась. только чего только не совершала. Ә сез ничә бармыйсыз? Мин куркам. Мин куркак. Куян мин куркак. Менә шундый мин. Мин дә әзрәк куркып торам, барыйм микән? А почему? Пожалуйста. А почему нету? А, вот это мой пилот? Ваш пилот, да. Мой пилот? Да. Каска кияргә онытмагыз, каску не забудьте. Не, нет, нет. Она же водитель со стажем. Уңышлар, кем әйтмешли. Минем төп миссиям бит исламга җирдә пилотлар була ала икәнен исбатлау. Дрифт-такси мәйданчыгы миңа монда ярдәм итте, чөнки машина йөртүчеләрне нәкъ менә пилот дип атыйлар. Мин менә монда барам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әни, пока. Шәп булды, дуслар. Сезне дә Арена Лендка тукта. Икенче елга көтәбез. Ярты сәгатьлек очышыбыз азагына якынлашты. Без сезне тагын бер кат Россия гражданнар авиациясе көне белән тәбриклибез. Сезгә иң яхшы пилотлар. Һәм иң игътибарлы экипаж гына телибез. Ә безгә инде яңа тапшыру әзерләргә вакыт, шулай бит? Әйе, һәм сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән Ислам һәм Зөлфия. Хуш-хуш! Эх, мин шәпләре!